Әйдә ең башта синең белән танышып узыйк әле. Кем буласың икән син безнең? Муллагалиев Ойнас, 11-нче сыйныф укучысы. Яхшы. Син бит инде безнең чыпшын авыл егете, әйме? Актаныш районы Пущада гомер итәсең, шулай бит? Чәчелде. Син бу авылныкы түгел, Бу күрше авылныкы, авылныкы. Ләкин Пущада укыйсың, шулай бит? Әйе. Яхшы. Менә авыл белән шәһәрне чагыштырып атаганда кайсы күңелеңә якынрак, авылмы әллә инде шәһәрме? Мин аны төрле җирдән төрлечә инде. Ял итүдә менә авылны сайларым. Менә башка бер мероприятиеларда шәһәрне. Димәк, мероприятиеләр, бәйгеләр булса, син шәһәргә барып, мәсәлән, баскетбол уйнап кайтуны сайлыйсың, әйме, шулай бит? Болай авылда яшәп ошыймы үзеңә? Шуй. Яхшы. Син безнең укудан тыш ниләр белән кызыксынасың? Шул спорт һәм машиналар, Спортка килгәндә нинди спорт төре? баскетбол, волейбол, кышкын хоккейда булыштыра. Яхшы. Менә спортта иң соңгы җиңүң итеп нәрсәне атай аласың? Районда баскетбол 2нче урын. Яхшы. Менә син бит инде шушы баскетбол буенча түгәрәккә йөрисеңдер, әйме? Шушы түгәрәк атнага ничә тапкыр дәвам итә? Атнага 1-2. 2 тапкыр, әйме? Вакытта төрлечә. Һәм уку белән шушы түгәрәкләрне берләштереп бару кыен түгелме, авыр түгелме менә 11-нче сыйныфта? Юк, рәхәт кенә. Рәхәт кенә, әйме? Наоборот, укудан ял итәсең, шулай бит? Димәк, ЕГЭга килгәндә экзаменнарны нинди фәннәрдән сайладың? Математикадан профиль, рус теле һәм физика. Киләчәктә кем булырга соң исәп? Предприниматель. Предприниматель, эшмәкәр, әйме? Яхшы. Спортны алга таба дәвам итәргә теләк бармы? Дәвам итәргә теләк тә бар, итәчәкмен. Итәчәксең дә, димәк, ташламаячаксың, шулай бит? Яхшы, афәрин. Менә спортта иң зур җиңүеңне әйтеп уздың бит инде, әйме? Киләчәктә үзеңне зур дәрәҗәгә ирешкән спортчы итеп күрәсеңме? Авыррак, но булыштырып ала. Шул җиңгән вакытларда бигрәк тә. Димәк, хыялда бар, әйбит? Яхшы. Мәсәлән, син инде хәзер безнең Кыш бабайга бик ышанмыйсыңдыр, шулай бит? Үсә бара, битә бара. Менә быелгы Кыш бабай сиңа нинди бүләк алып килсен иде? Бу елны мин үземнең теләкләрне үзем ашырып бардым. Бу елны ял итсә дә бар. Димәк, синең быелга җиңүләрең зур, әйме? Иң зур хыялың итеп, нинди хыялны чынга ашырдым дип саныйсың үзеңнең? Теләгән телефонны алдым. Телефоныңны алдың. Нинди инде ул? iPhone 12. iPhone 12, афәрин, молодец. Менә син әңгәмә башында әйтеп уздың, мин баскетбол белән шөгыльләнәм һәм машиналар коллекциясе белән дидең, әйме? Коллекция түгел, нәрсә дидең? Машиналарны өйрәнәсең. Димәк, син машиналар турында бик күп беләсең, шулай бит? Хыялыңда йөрткән машина нинди микән? Булай үземнең йөртеп караганнардан Mercedes C180. Әйе. Ягъни бу вакытта иң әйбәт машина дип саныйм һәм хыялда аваз килгәне шуның 63нче варианты, ул кызулрак бара торган мощный. Менә аның турында син нәрсә беләсең? Ул башка машиналардан нәрсәсе белән аерыла микән? Беренче күзгә ташланган ул внешний вид. Тышкы кыяфәт. Тышкы кыяфәте. Әйе. Моторы. Эчтән комфорт. Үзенең классында ул миңа иң әйбәте дип саныйм. Ул башкаларны конкретларга караганда бөтен идән дә алданрак тора. Башкалар белән чагыштырганда иң шәбе синеңчә, шулай бит? Якынча аның бәясен беләсеңме соң? Ничә миллион тора микән? Бу елны бәяләр бик артты, ул 7 миллионга якын тора. 7 миллионга якын тора. Һәм миңа калса синең иң зур хыялың шушы машинаны үзеңдә булдырудыр, әйме? Афәрин, миңа калса ул синдә булачак та, менә быелдан ук Кыш бабайдан сорап куй, шушы машина миндә булсын иде дип. Бәлки ул сиңа тора-бара алга таба нәкъ шушы машинаны алып килеп бирер, әйме? Өметләнеп калыйк, әйе. Менә 2022 елда нәрсә көтәсең икән? 2022дә егыларны әйбәтләп биреп. Экзаменнарны яхшы бәйгедә тапшыру, әйе. Һәм үземнең теләгән уку йортына. Яхшы, афәрин. Без дә сиңа шушы теләкләрең чынга ашсын дигән изге теләктә калабыз, яме? Һәм әңгәмә ахырында кыска сорау-җавап. Син нәрсәсен сайлар идең? 1 сәгать футбол уйнаумы, әллә инде китап укумы? 1 сәгать футбол. Яхшы. Иң зур хыялың? Шул Mercedes 63. Mercedesны үзеңдә булдыру, әйме? Әйе, афәрин. Үзеңнән нинди яңа ел персонажы дип әйтер идең? Кыш бабай. Кыш бабай буласың киләм. Ни өчен Кыш бабай? Син бүләкләр таратырга яратасыңмы? Шатлык китерә. Шатлык китерергә яратасың. Афәрин. Менә синең өчен Кыш бабай ул? Хыялларны чынга ашыручы кеше.
Аха, яхшы. Менә без әйтәбез кыш көне кыш бабай дибез, әйме? Менә җәй көне нинди бабай микән? Җәй бабай. Җәй бабай, яхшы. Иң көтеп алган бәйрәмең? Яңа ел. Яңа ел. Һәм быелгы каникулыңны кайларда уздырырга планлаштырасың? Шәһәрдә ял итү, шунда баскетбол, волейбол, каток-карга йөр. Шулай. Яхшы. Йокыга да сәләнергә. Яхшы. Димәк, алга таба без сиңа экзаменнарыңда бары тик уңышлар телибез. Барлык теләгән хыялларың да чынга ашсын, ярыймы? Рәхмәт.